Фаня ханым, сез беренче мәртәбә хатын-кызлар форумында катнаштыгыз. Инде бу юлы үзегез җитәкче буларак Омскида хатын-кызлар клубын җитәкләүче. Сез нинди хисләр белән кайттыгыз? Форумнан инде күп үзебезгә кирәкле нәрсәләр алдык, белемнәр алдык дип әйтергә кирәк. Мин көткән идем инде бераз күтәнрәк булыр дип. Беренче көнне докладларны тыңласак, икенче көнне семинар, занятиялар кебек үзләре күптән эшләгән халык үзенең нәсе белән тәҗрибәсе белән, белемнәре белән, үзләренең опытлары белән безне мин бүлешерләр дип уйлаган идем. Мин аны көткән идем форумда. Андай нәрсә булмады. Инде докладларга килгәндә, докладлар кайберләре бик эчтәлекле булды, ә кайберләре инде дип булай гына кирәкмәгән. Бушка инде бушка сөйләнгән сүз дип аңладым мин кайбер докладларны. Андыйлар да булды. Әйе. Ә үзегез өчен берәр нәрсә, файдалы нәрсә ишеттегезме? Үзем өчен файдалы нәрсә мин уйласам, инде мәктәп булмаса да бер класс татар классы ачырга кирәк дип уйлыйм. Мондай зур городта татарлар бик күп. Бер класс, хотя бы бер класс нидер карарга кирәк дип уйлыйм. Ул мөмкин булырмы безнең шәһәрдә? Ничек уйлыйсыз? Инде мин уйласам, кайбер ата-аналар, наверное, аныңга күнерләр. Менә мин үземнән чыгып, үземнең оныгымны мин өйрәтер идем татар телендә сөйләшергә. Ул татар теле ул бер нидә дә камача уламас ул безгә. Күп тел белгән саен ул бит бала өчен бик яхшы.